Был көндө қаланың балалар жадыудагы башқұрт мөхитіне сорналды. Бында катнашусы һәр кем күңелле авыл тормышына барып кушылды. Аулак өй, кис ултыру күк юллар күрһәтелеп, катын-кызлар кул эшләрен, кәсептерен күрһәтеп ярышты. Ярлап бейеп күңел асты. Унган бикәләр хуккан аллы-гөлле баласлары, коралма юргандар һәм ястык тыштары, көмеш һавыт хаба, ет самавыры, сагыу милли киемдәре, байрамга айруса сагыу бидәк өстәне. Әмма фольклор ярышының төп бидәге уңган ханымдар булды. Улар кулында кот уйнай, нимәгә тотынһалар да эш итә белгән гүзәл заттары, тистер балалар, үсмерләр һәм яшьләр клублары берекмә оештырган сарала йөн тотып, иләп, бәйләп ярышты. Бүген безнең калабызда бик матур фольклор байрамы бара, әйләнә орсук һәм әйләнә. Ул безнең мәдәният мирасы елына арналган һәм бүген безнең конкурста Баймак районының Ишмырда авылы, Баймак районының икенче Өткөл авылы һәм дә Татлыбай авылдары көч ханаша. Был конкурсты без елдан-ел үткәрәбез һәм Аллага шөкер мына әлеге көндә балалар үдәгендә үткәрәбез. Бик күп теләүчеләр бар һәм дә бұл конкурсты үткәрәбез, безнең яшь буын белһен, кайдан ул йөн иләйләр, кайда йөн тоталар, һәм дә бит инде ниндәй файдалы ошо йөн уюктарды без әлеге көндә онытып барабыз. Командаларның һәр кайһы үз-үзенә таныштыру, йөн иләү, сыйрату, аяклау һәм йомаклау ярышларында һынатманы. Баһалама агзалары һәр останың эште күпме вакытта аткарып сыгуына игътибар итте, йомгакта нисек катымы, йомшакмы йомырлавын тикшерде. Берәүләр ярышканда, икенчеләре йырлап бейеп, такмак айтып тамашачыларга күңелле ял минуттары бүләк итте. Башкорт мәдәнияте һәм рухи мирас елы сектарында оештырылган сараның төп максаты халкыбызның элекке шөгыльләрен, кәсепләрен тергеҙеү, уларҙы йәш буынға еткереү, район ҡала бәйләнешен нығытыу, тәжрибә туплау, аралашыу булды. Фәрүаз Рафиков, Имагиль Дегарашев, Любовь Карпова, яңлыктар.